Бер сорау туа, Владимир Путинга күрдем дә шундый сорау туды. Ул православ дине католицизмга караганда исламга якынрак дигән иде. Хәзер, хәзер, менә мин аны сезгә әйтеп күрсәтәм, аның католицизмы да, исламы да, иудаизмы да, башкасы да, ул бер иң менә барлыкка килгән иң беренче бер аллалык, Тәңре. Ә Алтайда, ә Алтай ул заманда саналган бүгенге Алтай дигәч тә безнең кеше күз алдына китерә Горный Алтай. Так, я булмаса Алтай крае дип. Юк, ул Алтай тауларыннан көньякка, ә, Алтай тауларыннан төньякка Байкал күленә хәтле булган территория. Һәм, значит, вот нидә Алтай, әйтик, анда Об елгасына кадәр, менә бүгенге Алтай краена кадәр, бусы инде, әйтик, западта дип әйтик инде. Красноярскиларны күз алдына китерәсез, Иркутскийны күз алдына китерәсез. Вот. Болар барысы да Алтай дип аталган. Бу шушы Алтай, борынгы Алтай менә шул. Ул бик зур территория. Һәм менә шушында, значит, вот, бу килеп чыккан шушы дин һәм бөтен цивилизация Европада шушы Алтайдан килеп чыккан. Нинди чыганакларга сез таяндыгыз? Ул чыганаклар бик күп. Менә минем Минем менә, значит, вот Татар-еврей дигән китап, ул 125 чыганактан. Суннит белән шиитне ул вакытта сөйләшүче юк. Әмма, значит, вот православие белән католикны сөйләшүче бар. Вот. Хәзер башка килә бит инде. Христос бер. Ә ничек инде монда православие аерым, ә, ние, значит, вот католик аерым. Хәзер, значит, вот самолетта очам. Вот. Менә әле бу 3 көн элек моннан. И монда, значит, вот бар, ниләр, журнал. Ага, карыйм. Менә хәзерге, значит, вот яңа, значит, вот римский папа бик кызык-кызык әйберләр һәм реформа ясый. Реформа. Монда ачык итеп язылган бу. И туктар мин әйтәм, киләчәк китапларга кирәк булыр бу дип. Мин сорап бу журналны алдым, журналы калын, йөртергә җайсыз. Менә өч битен алдым да мин моны, значит, менә шулай иттереп мин язмалардан җыеп барам. Протестантларда безнең мулла шикелле акыл өйрәтү юк. Хәзер безнең, значит, вот кайсы гына гәҗитне алма, теге, значит, вот гафу итсен инде ул мине, шырнадан мулла, мәктәптә өчкә көчкә укыган. Ничек укыйм мин аны? Көләм мин аннан укыйм да көләм. Ә менә, юк, халык укый да, но бит инде хәзер халыктан да юк, надан түгел. Тозсыз әйберләр язып яталар инде шунда. Әнә аңлыйм мин, ни, Рамил хәзрәтне. Юныс? Әйе. Ансыныкы укый торган. Я булмаса телевизорга чыга да, бусы бер нәрсә сөйли, бусы. Минем бит балалар бар. Болар бит аларны, значит, вот, ни, ничек дип әйтим, авыштырмакчылар. Алай итеп авыштырып булмый. Бүген, значит, вот инде тәрбиялибез икән, значит, вот дин белә, мөселман дине белә. Әйтергә кирәк, намаз уку бик файдалы. Бу намаз укыган чорда кеше менә, значит, вот бер әйбер турында да уйламый. Хәт 20 минут. Моның, значит, вот күңеле дә, башы да чиста булып тора. Бу үзен шушы табигать көченә, значит, вот Ходайга багышлый. Бу сәламәтлеккә бик файдалы. Җитмәсә, вот ятырга кирәк, сәҗдәгә китәргә кирәк, торырга кирәк. Әле ул, значит, вот теге тизәнмичә, болай итеп ябышмыйча торырга, ул беләсезме нинди, значит, вот физзарядка. Көнгә 5 мәртәбә уксаң, бу инде хайран, значит, вот теге нәрсәдер физик эш эшләмәгән кешегә бик зур физзарядка. Һәм күңелне дә чистарта. Ә моны алай дип әйтүче юк. Монда һаман да куркыталар, значит, вот үлем белә. Җәһәннәм. Әйе. Оҗмах һәм, значит, тәмуг белән кешене куркытып яшәп булмый хәзер. Сезнең яшьтән үк борчыды бу мәсьәләләр. Борчыды да, ул әйбер, әйе, ул әйбер хәзер узды. Әгәр дә без яшьләрне китерәбез дисәк, иң беренчесе, без татар телендә Коръән укырга тиеш. Хәзер менә минем малайларны, минем малайлар күп, дүрт малай бар. Хәзер боларны, менә ничек иттереп, значит, болар бит сорау бирә. Менә укы син бу аятны Коръәннең, гарәпчә. Аңламый ул аны. Аңламыйча, значит, вот укуның нинди файдасы бар? Ник Аллаһ Тәгалә Бисмиллаһир Рахманир Рахим дигәнне, Аллаһ Тәгалә синең, значит, вот бөек исемең белән, значит, вот башлап сиңа багышлыйм дип әйткән сүзне татарча әйтсәң зыянмыни? Ник гарәп кайчан миннән акыллы булган әле? 300 елдан соң ком гарәбе минем уровеньгә җитә алмый. Ә без һаман да шушыны э, кешегә тыгабыз. Менә каян килеп чыга, значит, ваххабизм, менә каян килеп чыга салафизм. Бу бит әнидән нормальный туган кешеләр. Менә бу салафизмга китеп, безнең Сафаров, значит, целый полк күтәреп атып алган кешеләр бит алар әнидән нормальный туган кешеләр. Аны бит без бозган. Без идеология бирмәгәч, әнә теге гарәп наданнары биргән. Шыр наданнар. Бер класс укымаган. Алар әлбиттиси дип, значит, вот алфавитны белми торган. Вот. И шушы әйбер керә, керә, без эшләмәгәнгә керә. Миннән генә тормаган күрә, мин үземнән өлеш кертергә шушы китапны чыгардым. Шушы китапны чыгардым. Менә хәзер бара э, сыр-бор э, мәктәпләрдә укытырга ни дип инде? Основы мировой религии дип. Шулай бит инде. Ул татарча ничек була? Дин нигезләре. Дин нигезләре. Әһә, дөньядагы дин нигезләре. Моны укытырга укытучы, значит, вот безнең бүген юк. Хәзер укытучы укытырга безнең, значит, вот учебный пособие дибез. Уку әсбабыбыз юк. Менә бу любой укытучыга нинди динне теләсә, шундый динне укытырга учебный пособие настоящий, моннан да лучше учебный пособие бүгенге көндә юк. Ул катлаулы телдә язылмаганмы? Ул ничек? Мин әле укымадым шуңа. Минем, минем, мин бит татарча язам. Урыс телендә э, чыга, ә татарча язам. Шуңа күрә ул простой була. Аңладыгызмы? Менә минем китапны гади диләр укырга, чөнки мин татарча уйлыйм. Э, рус теле турыда бит инде ул. Э, рус телен белмәгән кеше аны матуррак сөйләшә. Ә турырак, значит, вот анда бик менә бер әйбер төрле-төрле мәгънә аңлата. Тәңречелек киләчәк дине дип аңлаганнар алар сездән. Менә болай дип сорау болайрак яңгырый. Соңгы әңгәмәләрегезнең берсендә тәңречелек киләчәк дине дидегез. Бу ислам һәм православ диннәреннән торган бер симбиоз булачакмы? Бу менә болай. Ислам һәм православ диненнән генә түгел. Тәңречелек беренче чыккан Бу, значит, вот әйтик анда нисез дин. Пигамбәрсез. Син күңелеңнән ышанырга тиеш. Артык байлыкны җыймаска дигән. Менә нәрсәгә бүген Чыңгыз, Чингизидлар дибез, ди бит, Чыңгыз хан токымы, тәңгречеләр. 300 елдан артык тотканнар, значит, вот дөньяның яртысын, ә нигезләмиләр боларның бер дә алтынын, көмешен. Сорау биргәне бармы бер кешенең? Менә әйтергә булыр, китапны ул үзе язмагандыр дип. Менә мин сорауны бирдем һәм таптым җавабын. Тәңгерчелектә моның җавабы. Тәңгерчелек әйткән, җитәрлек кенә калдыр үзеңә дигән. Теге дөньяга, хәзер, теге дөньяга алып китә алмыйсың дигән. Тәңгерчелек. Делись дигән, бүлеш кеше белә. Тәңгерчелек хәтта, значит, вот, тыйган крепостьлар төзүне дә. Халыктан аерылмаска, бергә яшәргә дигән. Бүген бик кызык-кызык значит, фикерләр килә уйга. Менә шушылардан чыгып. Сиңа менә бүген, я булмаса менә моңа. Нинди, значит, вот, җитәкче, кем булса да барыбер. Фәкать дөреслек ягында булсын.